Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 26 март, сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән безнең белән булган тамашачыларга кояшлы, файдалы, эшлекле көн теләп калабыз. Иртәгә театр сәнгатен сөючеләр тормышларын сәхнә белән бәйләгәннәр өчен тарихи вакыйга халыкара театр көне. Мәркәзебез Казанга килгәндә бирдә 10 театр эшләп килә. Шуларның иң өлкәне Василий Иванович Качалов исемендәге Рус Академия драма театры. Ул тарихын 1879 елдан алып бара. 1906 елда Казанда татар телендә беренче спектакль премьерасы була. Бу бүгенге көндә Галиәскәр Камал исемен йөрткән театрның туган көн дип санала. Балаларның гына түгел, хәтта әти-әниләрендә яраткан, саллы гына тарихы булган әкият Курчак театры булып кала. Зур сәхнәләрдә балкыган йолдызларның күбесе кайчандыр беренче адымнарын кечкенә генә театраль студияләрдә башлаганнар. Тапшырубызның бүгенге кунаклары да театрга гашыйклар. Сәхнә сезнең өчен нәрсә дигән сорауга ничек җавап биреләр икән, үзләреннән сорап карыйк әле. Таныш булыгыз, Казан шәһәре Иделбуй районы сәнгать мәктәбенең Салават күпре балалар театр студиясе җитәкчесе Лилия Хөснетдинова һәм яшь артистлар Айзилә Йосыпова белән Кәрим Сабиров. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз? Исәнмесез, хәерле көн. Лилия ханым, менә иң беренче балалардан сорыйк әле. Алар театрны нәрсә өчен яраталар икән, сәхнәне ни өчен үз итәләр икән? Айзилә, әйтәсеңме? Менә сәхнәгә чыккач, анда утлар матур яна, сине бөтенесе карый, күрә, син менә караган кешеләргә яхшы эмоциялар таратасың. Әйе. Әйе, син нәрсә әйтәсең, Кәрим? Мине сәхнә өйрәтә, ул миңа бирә ниндидер энергияны, наверное. Ниндидер көч бирә дип әйтмәкче буласың, юме? Әйе. Салават күпре театрына 6 ел һәм инде сезнең мактанырлык уңышларыгыз да бар. Әйе, менә бу 6 ел дәверендә без балалар белән бик күп кенә конкурсларда катнашабыз. Төрле спектакльләр ясап, аларны балаларга, яшь тамашачыларга, мәктәп балаларына күрсәтәбез. Аннан инде төрле мастер-классларга җирибез, үзебездә мастер-класслар күрсәтәбез балаларга. Һәм балалар сезнең театрда үзенчәлекле программа белән шөгыльләнәләр. Менә ул программа нигезендә нинди дәресләр ята? Әйе, бу безнең мәктәп булып тора бит инде, түгәрәк кенә түгел. Безнең 7 ел укый балалар монда, 1нче класска экзамен биреп керәләр. Балалар сәхнә осталыгына өйрәнәләр, сәхнә теленә, актерлык осталыгына, сәхнәдә үзеңне ничек үзеңнең гәүдәң белән шөгыльләнергә, әйме? Иң беренче спектакльләр куя башлаганчы, конкурсларга чыкканчы, без менә шундый кечкенә адымнар ясап, шул дәресләрдә шуларга өйрәнәбез. Шуннан соң инде һәрбер сыйныфның үзенең таләпләре бар. 1нче класста мәсәлән, менә безнең Айзилә 1нче сыйныф укучысы, алар өйрәнәләр актерлык осталыгы һәм театраль уеннар. 2нче класста инде аларга сәхнә теле керә башлый. Өстәле. Инде менә Кәрим бит инде 5нче сыйныф укучысы, анда инде аларның сәхнә практикасы бар, алар спектакльләрдә катнашалар, тамашачы алдында катнашалар, спектакльләр куябыз, концертлар куябыз, концертларда үзебез катнашабыз. Шуңа күрә һәрбер елны балалар ниндидер яңа дәресләргә өйрәнеп, яңа шөгыльләргә өйрәнеп, шуны кулланып үзләрен күрсәтәләр. Документ бирелә, диплом, анда языла инде бөтен фәннәре, актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә практикасы, грим дәресләре. Анда безнең менә университетта ничек укыталар инде. Без аларга менә 7 ел буена һәрбер елга үзенең дәресләре язылган инде. Шул дәресләрне бирәбез. Син шигырьләр өйрәнәсең, шигырьләр яратырсың сөйләргә, Айзилә. Безгә дә сөйләп китсәң матур булыр миңа калса. Муса Җәлил, җилләр, җилләр, җилләр исегез, болытларны кисегез, зәңгәр диңгез өстендә, ак дулкыннар ишегез, алтын бодай кырларын тибрәндереп үтегез, бысаларны куарга, төньякларга китегез. Җилләр, җилләр, сез җитез, сез исәсез нинди тиз, тик бер сорау бирергә, зинһар рөхсәт итегез. Җир йөзендә шундый тук, шундый иркен тормышлы, шундый киң һәм шундый нык, шундый матур күренешле.
Әллә нишә диңгезле, әллә нишә урманлы, шат кояшлы көндезле, тагын берәр ил бармы? Җилләр әйттеләр, монда ил тик бер генә, чәчәк кенә, гөл генә, безнең туган ил генә. Субханалла, искиткеч матур булды Айзилә. Лилия апам белән бергә өйрәндеңме? Әллә инде әтиәнең белән бергә өйрәндеңме бу матур шигырьне? Мин өйдә аны үзем генә өйрәндем. Син әле шундый оста кешеме? Үзең дә шигырьләрне өйрәнә аласыңмы? Бик матур булган. Алда сине зур сәхнә тормышы көтә миңа калса. Артист булырга хыялланасыңмы соң? Әйе. Шулаймы? Әйе. Ә нинди рольләрне бигрәк үзең яратып башкарган булыр идең микән киләчәктә? Ничек уйлыйсың? Мин күбәләк булыр идем, Күбәләк, искиткеч матур. Аха. пәси булыр идем, матур бит тә. Бүре. О, бүре усалрак бит ул. Айзилә. Минем усал буласы килә. Усал буласың килә. Менә сиңа бе. Аха. Тагын куян бик тә тиз. Бөтен җанварларны уйнап чыгасы килә ахрысы инде Айзиләнең, шулай бит? Әйе, Аха. алар искиткеч барысы да. Һәрбер театрның бит инде нигезендә репертуар ята. Менә аны туплау буенча нинди эшләр башкарасыз? Гомумән алганда менә бу 6 ел эчендә никадәр спектакль туплый алдыгыз? Безнең менә спектакль куясыз, куегыз дигән таләп юк. Без иң беренче балаларның шәхес икәнлеген аларга аңлату өстендә эшлибез. Менә мәсәлән мин. Беренче урында мин спектакль кую түгел. Бала үзенең нинди аның талантлары бар, кемдер шигә белә, кемдер матур итеп сөйли, кемдер рәссам, кемдер режиссер ягыннан бик алга киткән балалар була, әйме? Шуңа күрә без менә ул талантларын аларның чыгарабыз, шунлар өстендә эшлибез, алар үзләренең шәхес икәнлекләрен белсен өчен. Ә инде ахырга таба спектакль инде ул үзеннән үзе килеп чыга. Һәм тагын нәрсә әйтәсем килә, ул спектакльләрне без менә әтиәннәргә генә күрсәтеп калмыйбыз, мәктәп администрациясенә генә күрсәтмибез, бит әле экзаменнар бирәбез, зачетлар бирәбез, ел ахырында, әйме, күрсәтәбез, балалар нәрсәгә өйрәнгәннәр. Килдең дә карадың гына, үзеңә кәефеңне яхшытып киттең генә түгел. Ул спектакльләрдә ниндидер уй салынган була. Балаларны яки шул тамашачыны нәрсәгә өйрәтәбез без балалар? Бу Әсәрдән дә гыйбрәт алырга өйрәтәбез балаларны. Иң беренче чиратта шул безнең, менә минем тора иң беренче шул максат. Дәрестә генә укытучы әйткән белән генә өйрәнеп кенә артист булып түгел. Иреклек бирәсез димәк аларга. Без иреклек бирәбез. Өйдә сез үзегез менә без сайлап алган шигырьләрне үзегез өйрәнеп карагыз. Дәрескә килгәчтән без аның кайбер якларын яхшыртабыз инде, үзгәртергә мөмкин әйме. Ләкин мөстәкыйльлек безнең шулай ук беренче урында тора. Менә Кәрим моңаеп утыра. Лилия ханым, әйдәгез аның фикерләрен тыңлап карыйк әле, әйе. Театрларга, спектакльләргә йөрергә мөмкинчелек бармы? Йөрисезме гаилә белән, бәлки сыйныф беләнме, Кәрим, ничек? Театрга без йөрибез һәм үзең фикерен әйтәсең инде. Аңлашыла инде. Синең менә яраткан рольләрең бармы? Син бит инде 5нче сыйныфта укыйсың дип әйттеләр. Рольләрең бармы? Әйе, нинди рольләр икән, ул сер булмаса? Ул Шүрәле, Шүрәле? Әйе. Менә сиңа, аха. аннарысын Бүредер, Бүре. Макмай. Аха. Балалар белән эшләү ул бит әле үзе бер ниндидер таләпләргә тиң булырга тиеш дип әйтәсе килә. Ниндидер самимилек үзеңнең, ниндидер күңелең башкача булырга кебек миңа калса. Менә сез балаларыгызны ни өчен яратасыз? Менә бу театрыгызга менә сөйләүгездән күренеп тора, бөтен күңелегезне биреп эшлисез кебек. Ни өчен яратасыз үзегезнең Салават күперегезне? Беләсезме, менә мин үзем укучы булган вакытта, миңа үземә эләккән укытучылар белән менә уңай яктан бик күп файда килгәндер дип уйлыйм. Чөнки укытучылар, менә алар турында сөйли башласаң, күңел дә тулып китә инде, әйме. Алар безгә үзләренең менә мәхәббәтләрен, укуга мәхәббәт уятуларны, әйме. Мәктәп баласын битнән күп укыйсы да килми, китапта укыйсы килми. Менә без иҗади эш белән шөгыльләнгән вакытта укытучылар безнең менә шул нечкәлекләрне табып, безгә мәхәббәт тудыралар иде. Төрле китаплар укырга, әкиятләр укырга. Менә шул мәхәббәт шулай ук әтиәннәрдән дә килә инде ул. Әтиәннәр дә бит безгә
кечкенәдән үк үстерәләр, үзеңне ничек тотарга өйрәтәләр. Күп инде алар, әйме. Һәм менә бездә тупланган әйберне миңа, видимо, шуның хәл күп тупланып беткән ул. Миңа аны кемләндер бүлешергә кирәк. Менә балалар белән эшләгәндә мин ул үземнең ниндидер яңалыкларым белән, үзем җыйган төрле белемнәрне, мәктәптә алган, университетта укыган белемнәрне, алар минем инде димәк шуның хәле тулган, мин бит инде аны үземдә генә тота алмыйм. Шуңа күрә мин балалар белән менә бүлешәм, аларга өйрәтәм, үзем нәрсәләргә өйрәнеп беттем, бөтенесен өйрәтергә тырышам инде, әйме. Ул минем өчен шундый рәхәт булып китә. Иң мөһиме, шушы актерлык осталыгы дәресләре аркылы, театр дәресләре аркылы алар бит укуга теләкләре туа. Без Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Чехов кебек авторларны алабыз без. Иван Андреевич Крыловның мәсьәләләрен укырга бик каты яратабыз без. Русча да өйрәнәбез, татарча да өйрәнәбез. Бездә ике төрле төркем инде, әйме. Балалар, без сезнең белән халыкара театр көне уңайыннан очрашабыз. Шундый халыкара дәрәҗәсендә үткәрелә торган бик матур бәйрәм бар. Менә сез шушы бәйрәм алдыннан нинди теләкләр теләр идегез? Театрны минем кебек яратыгыз һәм театрга йөрегез. Мин артистларга телим бай булырга һәм сәламәт. Булырга телисегезме? Бик матур теләкләр. Ә сезнең теләкләр нинди булыр икән? Минем теләгем шул. Беренчедән, балалар исән-сау булсыннар. Аларның менә иҗатка булган теләкләрен әти-әниләре шулай ук хөрмәт итеп, аларның ул теләкләрен аларга ярдәм итсеннәр. Без аларга әйтәбез, әйбәтләп укыгыз, әти-әниләрегезне тыңлагыз, хөрмәт итегез, укытучыларыгызны хөрмәт итегез. Чөнки менә сезгә бирелгән икән укытучыларыгыз. Һәрбер укытучы сезнең тормышыгызда ниндидер мөһим урын алып торачак. Ниндидер эз калдыра. Ниндидер эз калдыра. Әйе. Шуңа күрә менә гомер буе рәхмәтле булып яшәгез дип әйтәм мин аларга. Көнегез матур үтсен. Уңышлар телибез сезгә Бик чын зур рәхмәт күңелдән. сезгә чакырганыгыз өчен. Тормыш бер очы янып, көлгә әйләнеп, икенче очы чәчәк атып, җимеш бирүче мәңгелек агач. Шәүкәт Галиев. Тапшырубызны дәвам итәбез. Республикабызның әйдәп баручы ике театры балалар өчен остахана тәкъдим итә. Әлеге чара турында тулырак без студиябызның кунаклары, Шәрык клубы хезмәткәрләре Вероника Кибекова һәм Раил Харисовтан сорап белербез. Хәйрле көн, Раил, хәйрле көн, Вероника, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез. Балаларның көтеп алынган язгы каникуллар башланып китте һәм сез аларга күчтәнәч әзерләгәнсез икән. Әйе. Без киштүк проектын әзерләдек. Киштүк инде ул безнең балалар өчен театраль мастер-класслар. Әлеге проект 2023 елның җәеннән башланып китте һәм һәр каникул саен үткәрелә. Менә инде безнең язгы каникулларыбыз башланып китте. Димәк, киштүктә үз эшен дәвам итәчәк. 25 марттан алып 29 мартка кадәр без нәни дусларыбыз белән Курчак театры дөньясына 5 көнлек мавыктыргыч сәяхәткә кузгалачакбыз. Нәни дусларыбызны нәрсә көтә? Ул инде Галиәскәр Камал театры, Әкият Курчак театры буенча экскурсиялар, Әкият театрында Курчак спектакле карау һәм шулай ук аның актерларыннан Курчак йөртү буенча мастер-класс үтү. Аннан тыш, Галиәскәр Камал театры артистлары да сәхнә теле, актерлык осталыгы буенча мастер-классларын үткәрәчәк. Без инде балалар белән Курчак, реквизит һәм декорациялар ясап, үз спектаклебезне булдырырга һәм аны сәхнәләштерергә ниятлибез. Әйе, тырышырбыз. Ничек язылып була? Балалар ничек киләр? Каян сезнең турыда белеп була? Группалар ничек туплана? Безнең турда белеп була ул Камал театрының рәсми сайтында, шулай ук телеграм-канал бар Камал театрының, һәм инде безнең үзебезнең дә каналыбыз бар. Анда без барлык мәгълүматларны куеп барабыз. Әлбәттә шуннан карыйлар. Һәм инде менә безнең әйтеп киттек бит, 2023 елның җәеннән эшләп килә дип. Анда инде безнең килгән әти-әниләр, балалары, килгән балалар, алар инде беләләр. Аларга әйтеп торабыз. Алар менә һәр вакыт, һәр яз, һәр каникул сайын безгә киләләр. Кабат. Әйе. Шулай ук менә әти-әниләрнең күп кенә сораулары, ашау балаларга каралганмы? Без әлбәттә аны карадык һәм инде алар Камал театрының буфетында дисәк тә, анда ашау каралган аларга. Көне буе димәк балалар сездә шөгыльләнәр булып чыга. Әйе, сәгать 10-нан алып
кичке 3-кә кадәр 4 дәрес үтәләр бездә балалар. 6 Яшь ягынан килгәндә, 6 яшьтән алып 11 яшькә кадәр. минем белүемчә, бу чаралар тематик рәвештә уза. Менә бусы, димәк, багышланган. Бусы багышланган безнең Курчак театрына. Алар бит инде менә Курчак артистлар белән Курчак йөртү мастер-класслары өйрәнәчәкләр һәм инде ахырдан Курчак спектакле күрсәтәчәкбез. Ә менә башка каникулларда безнең һәрбер каникул сайын ниндидер яңа тематика. Кыш көне безнең әкият әсәрләренә багышланган иде. Көз көне анда безнең тематика булмады, анда безнең артистлар белән алар мастер-класс белән генә шөгыльләнделәр. Һәм инде без уйладык та менә әйдәгез һәр тематикага багышлык әле дип шулай эшләдек. Монда бит әле сәхнә телдә өйрәнәчәкләр балалар. Кәчтүк ул безнең нәрсәгә юнәлдергән балаларга театрга карата мәхәббәт уятуда. Аларның сәләтләрен ныгытуда, иҗат үсеше өчен каралган. Һәм инде менә шундый яңа тагын бер проект без барлыкка китердек. Ул театр балалар өчен балалар дип атала. Монда без мәктәптә эшләп килүче театр түгәрәкләрендәге балаларны үзебезгә чакырабыз, үзебезнең мәйданчыкка. Алар үзләренең спектакльләрен безнең сәхнәдә күрсәтәләр. Керү теркәлү буенча. Искиткеч матур күренеш, шундый мөмкинчелек балаларга бирәсез. Безнең республикабызның, Татарстанның иң матур, иң зур сәхнәсендә үзләрен сынап карарга күрсәтергә. Бу безнең 26 март һәм 27 март көнне узачак. Халыкара театр көне уңайыннан без сез белән очрашабыз. Тамашачыларга да сез айрым бүләк әзерлисез. Шәр клубында. Әйе, безнең 27 март көнне кичке сәгать 7-дә Әсхәт абый Хисмәтов белән иҗади очрашу булачак. Һәм инде кызыксындырган сорауларны сез әзерләп килә аласыз. Без сезне Шәрик клубында көтеп калабыз. Язу, керү, теркәлү буенча шулай ук. Әйе, мондый иҗади очрашулар без тырышабыз 2 айга бер булса да ясарга. Әйе, артистлар барыбер кирәк. Урыннар бик тиз бетә торган Менә декабрь айында Эмиль абый Талипов белән очрашу иде. Урыннар 2 көн эчендә алынып бетте. Әйе. Чөнки моннан турыдан-туры үзеңнең яраткан артистың белән сөйләшү, сораулар бирү мөмкинчелеге, әйе, бик матур. Һәм инде әлбәттә бәйрәм уңайыннан сездән теләкләр ишетәсе килә. Сәхнә, театр сезнең өчен нәрсә ул һәм нинди теләкләрегез булыр иде, Вероника? Театр көне инде ул актерларның гына бәйрәме түгел, ул шулай ук миллионлаган тамашачыларның бәйрәме дә. Менә шәхсән минем өчен ул театр, ул күңел дәвасы. Шуңа күрә мин барлык сәхнә осталарына, театр хезмәткәрләремә үз рәхмәтемне белдерәсем килә. Сезгә иҗади үсеш телим, яңа үрләр һәм дә инде иминлек. Театрлар чәчәк атсын, тамашачылар күп булсын, заллар тулып торсын. Әйе, менә мин үзем театр факультетыдан булгач, театрның ниндирәк икәнен аңлыйм һәм ул бит искиткеч серле дөнья. Аңа кереп китсәң, аннан чыгып булмый. Шуңа күрә менә театрда хезмәт итүчеләр, артистларга, иҗади кешеләргә һәм инде бик мөһим театрның бик мөһим кешеләренә, ул да булса тамашачыларга исәнлек, саулык теләп, бәхет белән, шатлык белән спектакльләр карарга насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Сездән, яшьләрдән шундый матур теләкләр, төпле фикерләр ишетү аеруча күңелле. Без сезне һәр вакытта да көтеп калабыз. Ә инде тормыш юлыгыз, иҗатыгыз чәчәк атсын. Бәйрәм белән сезне дип әйтәсе килә. Рәхмәт бик зур. Сезне дә шулай ук театр көне белән. Рәхмәт. Театр сәнгате чын барлыкны яктыртучы, матурлыкка өйрәтүче илаһи урын. Тормышны сәхнә белән генә бутап яшәмәсәк иде. Бүгенгә шулар, мин Әлзә Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Исән, имин булыгыз.